жайылап яшел шеремде, аунай ямшак жерлерде. Бай һәм ярлы булып уйнадык, арым беттек һич тә туймадык. Сарай салдык сары салымнан, коймаларын куйдык каяннан. Кыяп кызып куйдык уртага, чокыр уйган кебек боткага. Нәнәм килеп читтән артыннан бәткәләрен диеп чакыргач, без ашарга диеп таралдык. Кичтә булды куе караңгы. Тәрәзәдән карап торганда искә төште кыз бәткәләре. Алар сыкрап ялгыз йөрделәр, кайда киткән үзенкеләре. Тирән сыкрау һөрнү һәм газап шаулап йөргән төсле бүлмәдә. Йөрәгемә керә ул газап, кылыма кереп кермәле. Бәбкә ташын килә ерактан, кайсы бәбкән кызны югалткан. Нинди сагыш сайрый ул бәбкә, нинди явызлыкка һәләккән. Иртән тагын бергә җыелдык, дин суына чумып кыендык. Аннан килдек яшел шәремгә, кичә уйнап йөргән җирләргә. Шунда тапты хәсрәт йөрәккә, кыюга төшеп үлгән бер бәбкә. Тәрәзәдән карап торганда искә төште кыз бәбкәләре. Алар сыкрап ялгыз йөрделәр, кайда киткән үзенкеләре. Тәрәзәдән карап торганда искә төште кыз бәбкәләре. Алар сыкрап ялгыз йөрделәр, кайда киткән үзенкеләре. Вообще историю представить очень сложно. Всегда нужно напрягать фантазию и привлекать знания, чтобы представить себе историческую эпоху. Феномен этой истории, да, Мусы Джалиля, Рахима Саттара, что это правда через творчество дошла до соплеменников, сограждан, до родины. В этой семье образованность, она приобрела культ. Чувство ответственности, чувство понимания, где они, что они могут сделать. Об этом сняты передачи, об этом сняты фильмы, но об этом в России не знает никто. Это были необычные люди. Они могли действовать на людей через эмоции. Татары ничего не знают о роли своих дедов в освобождении Франции. Очень сложно представить себя в тех условиях. Представить, что бы я делал, если бы я оказался на его месте.